озатып, җилләр алып китә еракларга гармуннар моңын. Яланнарда сабан туйлар гөрели. Бәхетлесе илнең мин бүген. Хәтфә кебек яшел чирәмнәргә ачып салган халкым күңелен. Сабан туйы мәйданнары түгәрәк. Быелгысы бүтән бәйрәм. Быелгысы күркәмрәк. Әйдәгез әле, хөрмәтле килен бикәләр, апа җиңгиләр, бала чагалар, абзый җизниләр, бабайларыбыз, күркәм әнкәйләребез, барчагыз да безнең янга якынрак килегез, уйнашыйк та, шаярыйк та. Сабан туй бүген бездә. Ә инде хәзер мин сабан туйны ачып җибәрер өчен бүгенге мәйданның хуҗасы Азат абый Зиннур улына микрофонны тапшырам. Азат абый, син кайда? Йөгертүчерәк кул чабып каршылыйк әле, бүген без аның кулында. Йөгертсен, бүләк бирсен. Hürmetli gün, kadirli avuldaşlar. Hürmetli gün, gelgen kunaklar, balalar, abiler, ebiler. Her kaysıgızını dağın bugünkü beyramning yazgı saban tebrik iterge ruhsat etiniz. Biz bugün mine saban tuyun, yazgı saban tuyun da şuşu bayram bilen kutlayayım, sizge sağlık. Hürmetli avuldaşlar, koykan konaklar, tebrik etirge, sizge selametlik, uzun ömür, işinizde olmuşlar, şimdiye gafeti, oldağı turmuşunuzda zordan zor oluşlarga yürüsünden telep koyan bir bayram da sizni. Hazır sizni bizning Nail Kadir'e veririz. Nail Kamiloviç, ruhsat ediniz. Dostlar, cemaat, kardeşler, ruhsat etiniz sizni Rayın hükümeti İşad Ravkaç Gafurov hem özüm isminden koynar selamlarını jetkizge. Barıgızını da bu ılık zor bayram bilen kutlarga. Allah'a şeker artta kaldı. Mıklap işlegen, ter tөгеп, çeçüler kizge kaday nasip etip zor oңuштар жайбаларга булсын, акчалар булсын, байлык булсын, барыгызга да исәнлек, саулык, семья тынычлыгы, илдән аерым хәсрәт күрсәтмәсен. Бәйрәм белән бәйрәмнәрегез мүбәрәк булсын. Hürmetli avuldaşlar, кадерле кайткан кунаклар, рөхсәт итегез барыгызны да үзебезнең татар халкының милли бәйрәме Сабан туйы бәйрәме белән сезне чын күңелдән тәбрик итәргә. Hürmetli avuldaşlar, менә без сезнең белән бүген 2008 елның Сабан туйын каршыларга җыендык. Сабан туйы бәйрәмен безнең авыл халкы, кунаклар, киткән якташларыбыз барсыдан көтеп алалар. Чөнки бу бик изге бәйрәм дип әйтер идем мин. Ни өчен? Чөнки шушы Сабан туйында күрешмәгән туганнар күрешәләр, күрешмәгән дуслар белән күрешелә. Бөтенебез бергә җыелабыз, матур итеп сөйләшеп, киңәшеп шушы бәйрәмне бәйрәм итәбез. Менә безнең бу Сабан туйыннан соң бик зур эшләрдән соң, бик кирәкле, бик матур эшләрдән соң үткәрелә. Быел да менә безнең шушы агрофирма яшь көч хезмәтчәннәре зур хезмәт куйдылар. Чәчүлекләрне вакытында чәчеп, уңышка нигез салынды. Бик оешкан төстә, бик матур итеп үткәрелде. Аннан соң инде безгә иркенләп эшләргә Ходай Тәгалә дә булышты, вакыт булды. Бик матур итеп чәчтек, чәчүлекләрне карап чыктык, бик матур итеп киселеп киләләр. Ходай Тәгалә дә безгә булышып тора дип әйтергә кирәк. Та курыксак та соңыннан яңгырлар булды. Менә хәзер һавалар җылытып торалар. Шуңа күрә үзебез тырышсак, безне Ходай Тәгалә дә ташламый дип әйтәсем килә. Кадерле авылдашлар, менә бүген безнең бу Сабан туйында шушы зур хезмәтләрдә катнашкан, үзләренең көчләрен армый-талмый куйган механизаторларыбыз, сыйльщиклар, трактористлар, специалистлар һәм башкалар шушында. Бүген без аларны сезнең белән кутлап китәбез, аларны тәбрик итәбез. Чөнки аларның куйган хезмәтләре безнең барыбыз өчен дә бик кирәк. Икмәксез җыр да юк, бию да юк, яшәү дә юк. Шуның өчен хәзер тагын бер кат рөхсәт итегез шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәргә һәм үзебезнең алдынгыларыбызны
Оларның хезмәтләрен кичкенә бүләкләребез белән булса да бәя. Якташлар, рөхсәт итегез алдынгыларыбызны бүләкләү тантанасын ачып җибәрергә. Ел буенча күбесе 366 көн үзләренең хезмәтләрен куялар. Алар безнең быелгы елда чәчүлекләр үзебезнең җирдә басуга карасагыз, шүрнәк белән посадка арасы бу як түгел теге ягы. Алар тоже безнең җирләр. Чөнки безгә фирма шактый гына акча эшләде дип әйтергә кирәк. 5 миллионлык зерно сатып без акча эшләдек. Семена сату тоже бик зур хезмәт ул. Менә шушында утырган bütün авылдашларның дип әйтергән мин, bütün механизаторларның утырыш хезмәте. Чөнки эшләмичә булмый да без инде. Алар матур гына чыкканнар, но безнең яңгырлар үз вакытында булып җитмәде. Урында быелгы елда эш нәтиҗәләре буенча Фахрутдин Суфиян чыкты. Суфиян сине тәбрик итәбез. Бу җегет иптәшләр быелгы елда 1000 ярым җир чәчте бу удавлениеләр балык җегетне. Эшләгәндә эшли инде бу җегет. Суфиян безнең микроволновой печ белән бүләкләнә. Менә миңа хәзер яңа гына хәбәр иттеләр. Безнең монда авылдан чыккан эшмәкәрләребез бар. Кыр батырына дип безгән аңа ул бүләкне сезнең алда тапшырырга рөхсәт итегез. Шушылай сөендереп безнең механизаторларыбызны, аларның хезмәтләрен бәяләп киткән якташларыбыз алып кайткан бүләкләр өчен бик зур рәхмәт иптәшләр. Бер кат кул Шәфыйк Рәсүлнең бүләгенә. Икенче елларга тагы да зуррак кайтсыннар, шулай бит. Хөрмәтле иптәшләр, әйтә башлаган идем, безнең пенсия яшендә булуына карамастан, Яишкин Анатолий абый. Безгә ул бик булыша печән әзерләгәндә, менә быелгы елда ул тоже 800 гектарга якын җир чәчте. Бу ашлама белән бергә, ашламасы да шул финансилка белән кертик быел. 100% ашламаны. Анатолий абый, Аняпа күзгә чалынган ие. Кая Анатолий абый? Анатолий абый мондадыр бит. Алайса чык үзең. Аняпа кил монда, карап торма. Молодец, Аняпа, тәрбияләп торасың Анатолий абыны. Бик зур рәхмәт. Шулай ук присос белән бүләкләнә. Аняпа, монда чыгуаның Анатолий абый ишеңенә дип әйтеп булмый. Үзе дә күп еллар шушы безнең яшь кешегә фирма. Фәнүс быелгы елда тоже 600-дан артык җир чәчте. Бик тырышып, һәр вакытта нәрсә кушсаң шуны эшләп, безнең йөзгә дә кызыллык китермичә, семьяларын йөзенә кызыллык китермичә тырышып эшләде. Киләчәктә дә Фәнүс шулай матур итеп эшләп, бергә шулай итеп бәйрәмнәрне үткәрергә язсын. Столовой сервис белән бүләкләнә. Бердән-бер егетебез дип әйтергә кирәк. К700 тракторына карасагыз, кинанда менә шушы егет утыра. Алмаз безнең инде ул һәр елны да культивациядә эшли. Аннан соң обработка почва дип әйтәбез инде. Алмаз тоже 800 гектарда эш башкар дип тәшләр. Кул Шәфыйк әле. Семьяларыбызда тынычлык булсын Алмаз. Һәр вакытта эшләмичә булмый дип тәшләр. Эш булырга язсын, эшләргә язсын. Менә без шүрнәк һәм шулай күплек халыклары белән аралашып яши башладык. Чөнки безнең аларның менә безнең арада бар инде ел буе эшләгәннәре дә. Менә безнең быелгы елда Чайников Александр дигән егет эшләде 70 тракторында. Ул тырмалып 600 гектарда. Менә безнең Насиров иде. Насиров инде чакырабыз. Насиров инде бездә шактый еллар эшли дип әйтергә. Тырмалау үткәрде. 800 гектарда, аннан соң катуклау 300 гектарда. Тоже төшүн кирәклеген аңлап эшләде. Рәхмәт Игорь. Поздравляем. Игорь шулай ук столовой сервис белән бүләкләнә. Салахутдин Дамирны чакырабыз. Дамир шулай ук безнең 304 гектарда тырмалау, 140 Дамиров Фәнис. Дамиров Фәнис безнең тоже карусыз эшли торган егетебез инде. Алар фирмага булса фирмага кыш көне, җәй көне Бу тирлекчелектә дә, басуда да, стройкада да, бүтән җирдә. Кем нәрсә эшли алмый безнең шушы егетне алып китәләр инде. Ул безнең аннан соң безнең быел яңа трактор алып кайттык бит безнең. Ул автоматик инде, шундый компьютерлар белән эшли торган трактор. Кайшык Валерий.
Nasıl bir gram iş işlemesek, ekmeklerini şişmesek, o soban tüyüp gelip de bulmayı kumulu. Kutluyoruz seni, rahmet. Bu yigit тоже bik tırışı bir şeydi bu. Bilesizdir indi şurnaklı gittim ya Kur'an'da siz kubrak bilesiz şurnaklarını. Kazansın. Kazansın. Şeyde konuştuk. Yok da. Aytib bitem, bik uzak kutub turmaymiz. Albert Ahmetşin. Bu bizning avtobusda ishlaydi. Nibajak Sergeyni chaqiramiz. Sergey. Qo'l shababi. Наверное, bugün Gulfira Nabiyullina. Bek temli pishira ekan, yash qiluvina qaramasdan yigitlar qarashtirib turibmiz. Главный o'sha. Aytsin men, men kutib turmaymiz biz. niye? Bilgan kishiga Niye bu hazırlanıp tura Fagile kira? Hurmatli yurtdoshlar, mana Fogilani bilasiz endi, kun tun. Mana sheshuvchilar Qopqada Ondan so'ng yurtdoshlar, mana bek kerakli professiya kishilar bizning bugungi orada endi yoshlar orasida yo'q. Shuning uchun bizni pensiyadagi yurtdoshlarimizni chaqirishga to'g'ri keladi. Svarshigul bizni bir kunda biz onsiz yashay olmaymiz. Raisga bek zo'r rahmat. Bu yigitni bilasizlar endi qo'tibini qo'yarga yaradi. Ana orqaga kulib o'tirib bilavlanib потому что. Ko'rshisi bit ularni. Yirakni yashaw deb aytsam-da yolg'iz bo'lmas. Shushlay aytib motor etib soban to'ylari o'tkaru. Chunki bo'lmasa o'tkarib bo'lmay, bo'lgandagina o'tkarib bo'la soban to'ylarim. Shushu yigitlarning xizmati. Shunga ko'ra bu yigitlarni sizning bilan birgalab, qo'ygan qo'noqlarimiz bilan birgalab olqishlayga yurtdoshlar, bek zo'r rahmat alargan. Bularning birsin maqtab, birsin qo'ya turgan tugib, butunisi tirish xizmatlari bilan bo'ladi. Demek kıtlap ketken degende mine срочно телеграмма келди. Гүлнем ауылына. Елабуга Татарстан, Люкс. Село Дюм-Дюм, Татарстан, Елабужского района. Председателю Хадиулиной. Уважаемая Рузиля Мирсаитовна, примите самые искренние поздравления с одним из самых значимых национальных праздников нашей республики Сабантуй. К сожалению, сложившиеся обстоятельства не позволяют мне лично присутствовать на вашем празднике. Желаю вам и жителям вашего поселения самых ярких впечатлений от Сабантуя 2008 года. Бодрости и оптимизма, здоровья и благополучия. С уважением, глава Елабужского муниципального района Ильшат Равкач Гафуров. Исәнмесез Дим-Дим авылы хезмәткәрләре. Шушындай котлаулардан соң сүз әйтергә дә инде баш әйләнеп китте. Сезне Сабантуй бәйрәме белән тәбрик итәбез. Авыл хуҗалыгы идарәсе исеменнән сезгә баш иеп рәхмәт әйтәсе килә. Яз көне буразнага салган орлыкларыгыз көз көне сезгә меңләтә уңыш алып килсен. Бәйрәмнәрегез мул булсын. Нәрсә эшләргә кирәк менә бу уңышларга ирешер өчен? Әйтегез. Күбрәк эшләргә кирәк. Үзеңнең тату тора кирәк инде, бер-береңне семьяга хөрмәт итеп, һәрберсенә. Иттә торга кирәк, һәрберсенә. Менә бу елгы язгы кыр эшләре ничек уздысың? Әйбәт онда, бик әйбәт. Батыллар булмадымы? Я, батыллар юк иде. Менә сез менә бу ТТ-75 дигән бу тракторда күптән эшлисезме? 2000 елда яңа трактор алган иде. Хәзер соң белән эшли. Искерде инде. Бары запчасат табабыз, инженерлар белән бергә. Моңа Чыкыр Батыр исеменә лаек булган идегезме әле? Булган иде. Кайчан? 1999 елны район буенча беренче урынны алды. 2000 елны алды, туры район буенча беренче урынны. Еш алып киләсез инде, Сезнең менә балаларыгыз кайда эшлиме, укыймы дигәндәй? 3 кызым бар, эшләгән. Соңгысы 11 классны бетерә быел. Балалары кайда эшли? Алар Махил заводында эшлиләр. Алар буга даими. Алар. Сезнең менә нәселдә башка кешеләр бармы авылда эшләүче? Минем
bilen birgeme. Sizin bilen sizde Allah rahmet düşegene var mı diler? Barılay, bir cenabay var, bir yüret siltik varlar. Mirziyan abi mi? Otuğan abiniz mi? Yok, ben kurşegene o. Aha, yara rahmet değil mi? Yara, rahmet sevgilizge. Şırlabuti yaşadılarını isker dışı Uğranlarla salıp gidi Yaşadılarını isker dışı Uğranlarla salıp gidi Uğranlarla salıp gidi Uğranlarla salıp gidi Dümdüm uğranlarına bir salıp gidi Beyramla dağlarımıza konuş. Tuylar bulmaganda kök bula. Eydegiz hele men kabattan meydan türüne, meydanımızdan hujası Zinnur içine şakıram. Men ana bugün şulayda bitirmen dep uylayım edi. Bik jür köngüllü, bik boy kiseli bu. Şulay yok. Dayarkılarını, firma hizmetkerlerini şakırıp tebriklerge sebep meh Zinnur. Garayeva Daniye. Анисимова Люба. Надя Юкман Именева. Ахмедзян Правас. Бұл енді біздің Гараева Дания қоя. Лапылық Зифасин құтлайбыз шын көңілден. Шушы коллективні соқлап тұтарға сен оқшабыз енді. Олар сізге есенлік саулық тілейбіз, бүгін күннен құтлайбыз. Әр уақытта да шушындай матур, еш, шибер болып Ay rahmet kızlar. Eğinde mine İldar'a pamitlik koyarga gerek. Bu kadar şiber kızlardan savudırıp yatırga. Bunlar köp bulur, küreşler bulur. Min kurdum indi big matur otlar giriyor, ot çabışları da bulatırgandı. Rüzlepa işitmeyi. Bulama, ot çabışları da bulatırgandır. Mine şu programı bilen tanıştırıp gitsin. Bilmem dostlar bilmem nişlerge de Xatirkayım qaldı yirkeme Yürek düzdü kökteni kütken süzni Ey teşekkür deydir tege Ey tegişi Ey tegişi yirkeme Nik yandıra yalındıra Kaldıra irtege Ey tegişi Ey tegişi yirkeme Nik yandıra yalındıra Nik kaldıra irtege Minutları ite oylar gibi Nik halgile indi iterge İlkin gün kilsen ul hamanda Ey teşekkür deydir tege Ey tegişi Ey tegişi yirkeme Nik yandıra yolu yirtege Ey tegişi Ra yirtege Koktenileri şov. Bilmem ısları bilmem işlerge Gün kilise bu hamanda Ey teşekkür deydir tege Ey tegişi irtege Ey tegişi Ey tegişi yirkeme Nik yandıra yalındıra Nik kaldıra irtege Yalındırsa Yalınmamın irtege Nik kaldırsa yalındırsa Yalınmamın irtege Yalınmamın irtege Yes, matur kızlar şoyakasız Yes, matur kızlar şoyakasız Yirmi yolda ayrılmışsız Yes, matur kızlar Зачем вы, девушки, красивых любите?
не постоянная у них любовь. Gülekler bik zor. Hazır mine Dambastan koytkan bizning Roza apa var imi? Bu munda kelib turadi. Manda sıyır savmışı. Asat kına ide zatıp koyan boruna asini. Anlarsam bir işim var. Min aytem düm degan isimni eshituv bilan urush keta turgan edi elikdan o geç vaqtdan. Men aytam onda bek qiziqli, bek uzun sharifli xalq yashaydir deganim. Shinnab tashlar ekan. Ko'radi bunda kim o'tirib yurganda qo'rqmish. Tushami deyman Liliyaga aytam. Bu ay bir munda tushamanlar deyman. Yo'q, u oqshar shasha dedi. Osiyapadan so'rab, "Siz motor yigitlar deb qo'shab yig'ilib, Furiyani buna buldirab, sho'bi qizingizni kim balasiz arsin bu?" Deresi keladi bit. Zeker yılları azlar gibi güne dizilip güne unutulmazlık yaşlık yılları. Bunda yine kozlar gibi kızlar uşağı şırlara gerek. Hoppa. Mine alkışlar. Kızlar alkışlayınız. Bazılar koydu, lakin ki koydumaz bugünler. Bazılar çok havaslık bana zenger yılları. Bazılar unutulmazlık yaşlık yılları. Bazılar gibi güder, dizili güder. Unutulmazlık yaşlı yılları. Karar kalganlar, 4 kız bitinde bir neçe gün ötkenden soň direktor baja tekşirige hesaplagan, şuşunday mağazalarni jibergen. Hop, dey. Hop, subhanallah. Ey Xudayım bebekeyim, ilenesin de bar biteli. Kul şabı kızını duruşolar bit göresizmi siz? Niştegen bey, niye sen deyinti jigitler görünüp tura bit görelisin anı? Kızıl plaşыңынан itira. Oldan izler kütler, zin uruş telefonunu şoşlayın de bugün, billahi iyide kişi yok dedemiş. Mine otkarı biş Varsa da jigitler mine şulay dip eyler. Kukayt, yumur kalasıymayın. Gitberiz hele kızlarının yaş gelinler kile kuregiz kiyende. Ukşarı tufli kiyip kim suha vara iyi Allah kaygınam. Kureli subhanallah. Malatsı. Güzel bu kızlarla ömür boyu Kukay bağıp yürüyenler bize Kukka tüzer miken ey kızlar Şu galep de kursatinleri şu galep Af Kıytırı nice bittiler biz getiregenler iken Beni götürüm ağla çıktı gitti Ey Sıfırladım ne kadar sikirip haydi Hop Hop Yok kulağına tutsası yok kilitler kızlar Şurada ben yüzümü İsenmisiz benim avuldaşlar, isenmisiz benim tuğanlar, isenmisiz benim kurşular, isenmisiz benim çeşmeler. Sularınız hemen salkın mı? Men yaratıp kaytım tuğan avulumna, men yaratıp kaytım tuğan halkımna.
Biz Ukrainada уже 50 yıl turabız. Allah'a şükür. Hazır 10 yıldan beri Ukrainada Donetsk'ta Sabantoy uzdurabız. Big zor rahmet. Яшүсмерләр арасында барыгызда карап утырды менә. Егетләр матурлыгына көрәштеләр. Авылдашка теләгем. Туганнарым, дөмдөм авылым халкым, белмим ничек инде зурларга. Теләкләр, изге теләкләр. Беренче урын. Ойнап тора минем йөрәкләр. Рәхмәт бик сез. Галим Ринор, икенче урын. Рәйфа. Yıvrına şakura. Eydeniz. Сиңа дигән бер капчык бар. Чак кына киңрәк. Өлкә сыйлаганнар буга язат. Bir iki üç gittik eydi. Hoppa! Hop! Hop! Bu girdi mi? Молодец! İkinci. Құдағи дейм, туфлиіңіз алып кірілітші. Туфлиіңіз алып кірасатыра. Ансын тутырғаннар уже қапшық қатыға шешмеден су ташып. Ай, толдырақлар, ұста. Нулевой болып бөлек арасы келемін, масақ қыра, міне пирмин. Ертеге пилнәхи ұрап келесің мұна. Ертеге тоңатқаншы пилнәхи абынасың. Сен деген шоудаған ат кібік. Міне нендей батыр бүйілер ұлағын еді. Ай, бұлдырасы. Өзіміздің ауыл малайына қала. Мен ышанам, жеңуші әлбәтте сіздің ауылдан болар деп ышанам. Мирзаян? Siz bu avul kişisiniz mi? Çıkışılısınız bilen değil mi? Ben Sabantoylar turunda eytiniz ya. Motor mu sizge aşıyı mı yok mu bu Sabantoylar? Şuyunda şap Sabantoy bolğaçı. Neredesi bilen aşıysın? Kiraşalar. Motor hatırlanganlar. Motor hazırlanganlar. Maydan. Televideniye kelgandigi. Yok, baba yüzü bir motor eyte aldı. Yo'q, aytib ko'rdim. Elik Sabantoylarni chiqsadir yo'laysan. Elik eybetragi endi. Nersesi bilen eybetragi? Kishi ko'paydi, hozir kishi yo'q. Ana shuning uchun nasharlar. Siz o'zingizning kurashganingiz bormisiz? Yo'q. Yashaqda kurashmadingiz? Yo'q. Bugun qatnashasizmi Sabantoyda? Обязательно endi. Nersada qatnashasiz? Kurashirga. Kurashirgami? Hatto 70 ga yetgach. Yara bilen bilen siz, değil mi? Değil mi? Yok, bu bana. Kim verdi bundan bir Kızım geliyor. Ne saydı bindiniz sizge? Ama ne beyrenler nişik kişiler. Beyren eybet, yaşlar көп. Көрәштеләр бик әйбәт. Җимерелмичә генә, авырттырмыйча бер җирләрендә. Малай йөри, көрәшергә керәм дип. Имгәтмәсә бер җире. Бик әйбәт бәйрәмдә. İsminiz, familiyeniz neydi? Гизатуллина Расилә. Beyren bilen. Рәхмәт. Keyifler nişik. Konaklar koyduk mu sizge? Кунаклар кайтты, казаннар кайтты, без үзебез алабыган кайттык. Кәефләр яхшы, бәйрәмчә. Beyrençe. İsminiz, familiyeniz neydi? Мин Зөлфия. Familiyeniz. Насыл не безет. Etiniz. Beyren bilen. Сездә дә шулай ук. Hazır Sabantoylar nişik. Sizin yaşakta Sabantoy nişik uzaydı. Şul turdaydınız ya. Evvelgiden hazır 5 yılca eybet. Hazır eybet. Evvelgiden. İsraflar yok mu la şunu söyleyeyim. Sizin yaşakta nişik grev uzaydı beyrenler. Ne mi Sabantoy beyrenler? Yaşakta, siz yaşakta. Motor uzadır yindi. Bir rotma buladır ya. Bir yine gün tuğul. Kişte buladır ya. Gündüzde bir rotma. Yani orada şuşunda bulaydı mı? Yok bu oğlak sağına oğlunu kıtuğul. Bu oğlunu kıtuğul. Koysa oldasın. Balık biliştesinle. Balık biliştesinle mi? Kunaka gittiniz değil mi? İsminiz ne? Etiniz neyle? Koşife. Ha? Koşife. Familiyeniz nişik. Rahimova. Beyren bilen siz. Ясым Гөлфия булам. Bizim tutum ya mı? Bizim tutum. Ne beyrenler nişik uzap? Бәйрәм бик күңелле уза. Рәхмәт оештыручыларга. Үзебезнең җитә
Жетекçimiz Rüzile Bağa, Bik Maturza, yıllar tınış bulsan, İginler, ikmekler, eybet olsunlar. Көк yüzü oyaz bulsun her vakit. Selamet bulunuz. Neydi oyunlarda katlaştınız? Biz ipteş kızım bilen, kiyenteli şirek bilen yürüyüşte katlaştık. Subhanallah. Hatın kızlar yürüyüşünde katlaştık. Bilekler aldınız mı? Yaxşı. Bilekler aldınız mı? Bilekler aldı. Beyran bilen. Rahmet size. Gerbit mında, ger mında. Eyten bit hazır. Hap hap hap. Sol tufliğini. Cevheriye solmasan hoş diyenir değil mi? Diyamayını şulay kualar mı ne? Divana kayım. Hoppa! Amerika kovboyları şuşlaydı. Ottu talar mı der? Şu şekilde evini ottu daldı. Nu Cevheriye. Nu malay bir resimdeki resim. İyi mi? Şunun için eyde pistolet dep isim koştu ulatqa. Bik maturat көресіз әланы. Кәусәр аның үзенең аты белән теге Алабугага барып кайтканнан соң, безнең бала өйләнгәне килен бүләге иң соңгы атка дип атап бирде. Шуның өчен Кәусәргә үземнең килен бүләген тапшырам. Ул кулыгыз нәрсә өчен бирелгән? Бул чабарга кирәк. Менә безнең шуның өчен кар вакытта беренче булалар. 5-нче Budovskiy Владислав, Ахметян Акили, Захар Олмаз, Хузин Ойрат, İzzatullin Rafi. Kurashchilarni jirabaga bitamiz. Yigitlar quyuqroq bo'linglar. Ko'rganimcha bek motor yigitlar bor. Kurash. Только не уходите! Не уходите! Пройдитесь просто! Скажите, как надо подготовить лошади к скачке? Ну, в данное время мы, как говорится, готовили по старой современности. Вот кто нам говорили по старинке, старые жители, которые наших лошадей семеняли, они готовили к наилучшим, чтобы в бегах, ну, в земельных участках, чтобы они работали. А остальное, чтобы мы воспользовались не только чтобы пасти там скотину, живность. Ну, на самом деле они не подводят нас. Остальное я еще не знаю. Сколько готовили? Ну, И сами сколько готовились? Ну, целую неделю, 2, наверное, готовил к этому забегу. А вот эта лошадка как зовут? Казбек, вы сказали? Казбек, да. А он первый раз участвует? Нет, он уже много участвовал. Ну, года 2, как он стоял на одном месте. А не участвовал? Не участвовал, да. А когда? Ну, он участвовал сколько раз? Ну, он каждый год выигрывал свои призы. Здесь, да, в деревне, да? Да, выигрывал. Хорошо. Все, спасибо, с праздником. Спасибо.
Aldıysan aldıysan senin gibi kızların ayağı ağrıtmıyor. Hadi buraya da alıp girelim. Cemaatime düşürse yok adamın kesmeyi verirsin şuna. Eyde buyurasın. Birinchilikda kurashib turadi. Kurash bara, kimdir haqiqat? Ne kadar çağırınız Ali? Sevdi apa. Rahmet. Maydonga qo'ydim ham men hozir qo'yaman. Birinchi o'rin Nabiyullin Ruzel, keluvchi sırala ikinci o'rinda Daminov Almir. Ay rahmet. Nurüzel ateşli bugün kızdırasın endi canım. Endi Saban to'yimizni başında o'tinib suragan jırını kütüp aldık. Ol bizning vasiyat pap. Ruzel sen yıl sayın bilesinmi baganaga? Iye. Yıl sayın çiğnesinmi? Yok. Mine bu yıl mine ağır bulmadımı? Ağırrak. Ağırrak ne işlep ağır? Jil. Jil bit. Aydemine şu nelerini mi bütün isim motor tip sileyle ne işin ağır buldular mı? Men baganaga yıl sayın mine bu yıl ağırrak buldu. Yuvuş da jil deyse değil mi? Haydi. Anda жаңғыр sepkeledi, jilli buldu hem bağına batı silkindi. No bar bir şeydi değil mi? Iye. No bar bir şeydim diyen.
Var jingdim. Молодец. Давай, бәйрәм белән. Ve ikmekler mul bulsun, berengiller köp bulsun. Köp bulsun. Yıllar tümüz bulsun. Soğuşulmasın ima, köp bulsa kararız. Nasıl? Siz ne der? Şundan çıkayım ne bitiyorsunuz? Gel, gördü de gözü düştü, buraya sen bana. Gel götürü var, bizden indi, ruşan gitti mi? Sen, ne istiyorsun sen? Şimdi gelsin gidip parahanım sirketelmeni sen götürürsen bir tane bir şey üstteki. Endi men hazır insaf kirelim de çıkarım ben. İnsaf degan yigit bu. Kimga munosabat aytding insaf? Rafqat abi ko'r. İstedik kafalık isin oturkan yükeler Zelerini Seşek atkan şağında Saban tuylarda yaman su Biz bulmağış nabında Akılam yükelerin Kişi bizge avulun eng ulkan kişisine hem eng yaş bebiga bo'laklar hazırlaymiz. Eydegiz. Vay. Anan o'zi shiqolgan bo'lsa, o'zi kirsin, o'zi kirmasa birer qizimni malayim olsin. Bo'lakni Fatiha tinglab turamiz, 5 minut ko'targanin. Gudovskiy, Minxazov. Birer qizimni malayimi, пожалуйста, olsin. Bo'lakni Memirashabay tinchgina qortligan qarshilasin. Yumshoq ish ko'rib biralar. Daskanalni jingancha hatla absolut botir qolgancha hatla. Absolut botir qolgan kishi Rashad tutdi. Aydagiz, gir ko'tarilgan shulay yo'q. Maydonda turar. Ol bizning avulimizning to'liq sponsori o'zimizning avul qizi. Şulay yok, Galiyev İrşad verdi bana bo'lak, o'zimizning avuldagi agronom o'zining Narsa qurab o'tirasiz. Yanına keladi. Siz aytasiz. Etlikni ko'rasam keladi. Endi ishida aytdik. Narsa qurab o'tirasiz, kurash qurab o'tirasiz, aymi? Ishib bora kurashlar. Saban to'yi bek motor bara. Allohga shukr, bek aybat bara. Нәрсә дип әйтим? Рәхмәт авылларга эшләүчеләргә. Тәм бер әйтер сүзендә юк. Бик әйбәт, Аллага шөкер. Исемегезне әйтсәгез. Исемем Рәйфә. Фамилиягез. Сибгатуллина. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Кайдан килдегез? Без моннан Кастениевадан. Чак сабантылар сезгә нәрсә карыйсыз, нәрсәсе ошады? Бөтенсендә ошады. Бик әйбәт булды, бик ямьле булды. Молодцы. Рузиля апага бик зур рәхмәт. Исемегезне әйтсәгез. Рәмзия. Исмагилова. Мин үзем Удмуртиядан. Монда иптәшем белән, монда главный врач булып эшли иптәшем. Без сельсоветта үзем эшлим, Кастениевада. Рәхмәт сезгә дә бәйрәм. Минем исем Расул. Сиразитдинов нигә ул? Кайсы авылдансыз сез? Мин бавылныкыем мелек. Кайдан кайттыңыз кунакка? Аламагадан. Аламагадан әйме. Шик бәйрәмнәр, нәрсәләр әйтәсез? Бәйрәм бик әйбәт, бик матур, бик ямьле. Нинди уеннар карадыгыз, нәрсәсе ошады? Менә иң ошаганы бу инде миңа көрәшәләр. Дөрес көрәшәләрме? Дөрес, конечно. Дөрес, тәртип белән. Тәртип. Бәйрәмнәр белән. Әйбәт, рәхмәт, сезгә дә шулай булсын. Рузиля Мисатовна, ничә гектар шештегез, нәрсә шештегез, вакытында шештегез, ничә көн шештегез? Башта шул турыда сорау. Үзем тотам мен. Тотып торасыз да. Быел инде белеп торабыз барыбыз да. Яз иртә килде шикелле булды инде шулай бит. Башка вакытларда әле без май аенда чәчүгә генә чыгалырык. Быел инде майның уннарына без чәчүне тулайын битердек. Бүтән үзебезгә тиешле җирләрне вакытында чәчтек. Менә чәчүлекләрне карап чыктык, бик матур итеп тишелгәннәр. Быел тиешле күләмдә ашладык. Удобрение чәчтек дип әйтәсе килә инде. Башка елларда инде бер ситнер исәбеннән үзебезнең агрофирма исәбеннән кертсәк, быел безгә хөкүмәт тә бик булышлы дип әйтәсе килә минем. Чөнки
Яңадан берәр ситтерин дополнительно хөкүмәт биргән исәптән кертеп. Яртысы сескән удаврениянең үзебездән, яртысы хөкүмәттән булды. Бу безнең өчен бик зур файда булды инде. Сез әйттегез, быел җирләр артты дидегез. Күпме сезнең мәйдан, шәһәр мәйданы? Җирләр инде ул теге үзебезнең җир артмый инде ул менә безгә менә ул Шүрнәк җиреннән безгә әзрәк җир бирделәр инде. Анда чәчтек бер 200 гектар. Аннан соң Елов җиренә чәчтек, тоже бер 200 гектар җирне. Шулай итеп инде без быел малларны азык белән тәэмин итүдә нормальный булыр дип әйтәсе килә инде. Мен Сабантуй бетә бит инде, ул кешенең эше бетми. Сез нәрсәгә керешәчәксез хәзер? Хәзер менә безнең бүгенге көндә менә үзегездә күрдегез инде техникаларны карма әзерләүгә әзерлек буенча тикшерүләр булды. Алар безнең эшләгәнне бик яратып килделәр инде. Значит, барсын да әйбәтләп әзерләп куйдык. Без хәзер безнең беренче бурыч азык әзерләү. Синар салу, силос, печән әзерләү. Именно Кырбатыр сездән инде ул нинди кешене чаклы эшләде ул? Бу безнең Фахрутдинов Суфиян дигән егет инде ул 75 тракторында әйтергә кирәк. Туганнан бери шушында туып үскән егет инде шушында эшли ул. Хәзер инде аның хезмәт стажы бер 25 елга тула инде. Үз хезмәтен бик яратып, башкара инде, бик тырышып эшли. Быел да менә әйтеп киткәнемчә, бу удаврение чәчүләр белән әйтәм инде мин 1400 гектарлап җир чәчте ул. Бер үзе, ну силчик белән инде, ике силчик була инде аның. Яңа бер нинди характеристика бирүз инде, нинди кеше ул? Кешелеклеме, эшлеклеме? Молодец инде, кешелекле булмаган кеше эштә дә эшләмәй бит инде ул. Бөтенсендә булдыра торган егет инде. Нинди техникага утырса да, нәрсә тотып эшләсә дә эшли инде. Андый егетләр күп инде. Менә Яишкин Анатолий абыйны әйтер идем инде мин. Шулай ук Сибгатуллин Фәнүс, Закиров Алмаз. Менә безнең шундый тырыш егетләребез бар инде. Шулар белән без эшлибез, яшибез. Рәхмәт бәйрәм белән. Рәхмәт. Бәйрәм белән барыгызга сагын. Рәхмәт. Билал, киләле монда, киләле. Хатының алдында оправдывать итәсем килә, менә нәрсә кайтыгыз да җәйегездә кочаклашып ятыгыз, ягъни. Мәхәббәтегез горько. Туктап тор хәзер. 5 кенә секунд. Минем өчен үзеңнең исемең? Данир. Данис. Нәрсә белән шөгыльләнәсең әле? Не белән чем занимаешься әле? Тыкманда. Тыкмандамы? Рафаэль, если можно, нам музыку дайте, пожалуйста. Ихтибар белән кабул итегез, алкышлап кабул итегез. Change by the glamorous, the glamorous. Әйдәнде бәйрәм белән дигән. Бәйрәм белән. Бабаңны яратасыңмы? Әйе. Каясың бабаң? Барыгызны да бәйрәм белән. Илһам, үзеңнең әтәшең? Әйдә, ку әле, ку. Hayt. Тизрәк җигер, Илһам. Камчык белән бик шәп җигер идеңез. Әнә шулай, күршең урлап кача хәзер. Тәбриклибез Илһамны. Шулай, шума бул. Шалбарыңны мен сиңа әйттем, шалбарыңны төбен тишсәң, хатының. Рушан, әйтәсе сүзләрең бармы? Фойдыгыз, Рушан. Хәзер инде әйтәсе сүзләрең. Алар крешкән алды без җирдә балалар. Хатыннар булмаса авылда диебиме? Субханалла. Үсәбез бит, үсәбез, күкчәле туфли белән чирәмне дә тишмичә. Сөмбел җыр белән бизәүче. Сөмбел. Киләле монда. Хәтерлисезме Сөмбелне юкмы? Хәтерлисәгез кул чабыгыз әле син. Хар. Нигә? Кайгыларны ерак куяп яшисе килә. Кайгыларны ерак куяп, сырхауларны ерак куяп яшисе килә. Яшисе килә. Кайгыларны
bayram bilan. Eğer de indi. Burada bir gemi çıkarsa, biz yokladınız. Hop! Eyde. Yolun durumun, kızlar şu durun. Eyde. Nime? Birlikte eydeniz. Böyle yapalım, eydinizden bu aplikasyon. Kız yapın. Durmayın. Merak etmeyin burada. Bir defa. Haydi. Burada kaçmalı. Kursunlar. Gömüdümden jiber kızlarımla. Ondan sakın uğraş yapın. Birinizde durmayayım. Etleyemeyinden. Başlıyor. Mutlu olsun. Memeliyet kızın motor savancıları. Siyah sabunun Öyle başa. Anasılar. Yüzünüzde olursanız sabır şeydiniz benden. Çiğde ağay, gidelimizden. Başından sonra sürünce yukarıya şöyleydi. Haydi. Biz baba yanına gidemedim. Eğlenebiliriz ha? Hadi şular. Öyle yapma. Kızlarına bakın çabırak. Tutları kızda. Kil. Ay Subhanallah, молодец. İkinci orun Galimbekov Rahim. Yigitlar. Rahimjon, ola bu kadar oxirida. Ayı. Musin olmaz. Men hozir Ruslan. Bu yigit qo'ylamizning Rashod bizning din xudosi bo'la o'zimizning dimdim xudosi ekan. Men ular xudo. Hozir 5-o'rin o'zimizning Irikniki. Irik maydon Gizatulin Rafid. Bu endi biz Xalif Pyotr. Petya. Bundami? U qaytib ketmadimi ekan endi? Mendelevskiy, Galimbek, Musin olmaz. Bizning bulaklarna. Mana shu burasa. Bu endi mana Yurg'an bilan 4-o'rin. Bizning Sabon to'yini otab bergan bo'lagi Rasima Aql sababi Sulayok. Eng yaxshi takasi, eng yaxshi jimo'shi yigitga ko'rgizadi. Olqishlaymiz pul sababi. Gizatulin Rafid Sulayok bulaklarna bizning pastelina bor bilan Ko'zing g'ayrat turi pastelina bor. Zafarov Pyotr to'yi bo'lmay, shuning uchun bizga kelgan qo'noqlarni da kurashtirdik. Bo'laklar aybatgina berildi. Men aytdim endi
Teke ol bizning saban tuyundan, bizning maydandan çıkmaska tiyiş. Anı tekeni tilesen işik buluşsunlar onları batırlar mine 8 batır, Murat 8 batırga 8 oyağı oyundu. Batırıp kulda şimişi mümkün bulmazdır. 1, 2, 3 kul çabuk hadi. 1, 2, 3. Rahmet olsun. İplem çıkmağızdanın. Bundan sonra jingüler nasip olsun sana. Aytыңыз, мына ничек бүгінгі быйылғы күрешлер? Быйылғы Сабантуйда күреш бик яхшы барды. Таканы авылда калдырдылар, сүтүрүс. Мында спортсменнар белән көрәш уйны дигәрәк, авыррак. Авыл кешесенә. Сез күптән көрәш белән шөгыльләнәсезме? Юк, мен любительмен. Шөгыльләнмим. Бүтән елларны тәкә сезгә булайды. Тәкә 2 тапкыр алган булды.